Барысын да күрә, барысын да белә. Бүген булайга әйтегез. Әйе, безнең хөрмәтле директорыбыз. Бәйрәмебезне башлап җибәрү өчен сүзне мәктәбебез директоры Нәбиуллина Лиза Рахман кызына бирәбез. Рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле чакырылган кунаклар, укытучылар, ата-аналар. Кадерле укучылар, сезне чын күңелдән соңгы кыңгырау бәйрәме белән тәбрик итәм. Соңгы кыңгырау чыңлавы гомерлеккә сезнең хәтерегездә калыр. Соңгы кыңгырау чыңы ул бала чак белән аерылышу билгесе. Алда сезнең чыгарылыш имтиханнары. Шушы бердәм дәүләт имтиханын уңышлы тапшырыгыз. Үз-үзегезгә ышаныгыз. Авырлыкларга бирешмәгез, җиңеп чыгарга тырышыгыз. Хыялларыгызны тормышка ашырыгыз. Мәктәптә сез белем алдыгыз. Иҗади сәләтләрегезне күрсәттегез. Карашларыгызны, фикерләрегезне якларга, туган җирегезне яратырга өйрәндегез. Буларның барысы да тормыш авырлыкларын җиңеп чыгарга ярдәм итәчәк. Сез кайда гына эшләсәгез дә, үзләренең белемнәре, тәҗрибәләре белән уртаклашкан укытучыларга, сезнең белән һәр вакыт бергә булган, сезгә һәр вакыт ярдәмгә килергә торган, сезне үстергән ата-аналарыгызга сез рәхмәтле булырга тиешсез. Бүген алар сезгә зур өметләр баглый. Гимназиядагы ныклы дуслык сезне озата барсын. Остазларыгызның файдалы киңәшләре сезгә тормышыгызда ярдәм итсен. Бер кайчанда туктамагыз, һәр вакыт алга барыгыз. Педагоглар 8 санлы педагоглар киңәшмәсе буенча һәм гимназияның 238 санлы буйрыгы буенча шушы сәхнәдә басып торган 44 чыгарылыш сыйныф укучысы да имтиханнарга кертелгән.